Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Үзләре яшь, үзләре фатирлы. Нурлат районында 1000-нән артык гаилә үй туйларын билгеләп үтте. Карактан кола, уттан юк. Буа районында янгынга каршы профилактик операция башланды. Фидакарлар. Татарстан телерадио компаниясы әнә шул исемдә радио тапшырулар циклы башлап җибәрде. Чыгарылышыбызны Питрәч районында килеп чыккан фаҗигадан башлыйбыз. Янгында 4 кешенең гомере өзелә. Әлеге фаҗига бик күп кешеләрне тетрәндерде. Гаиләдән 3 кыз һәм әтиләре ут эчендә кала. Бары тик әнисе һәм кечек яшьтәге улы гына исән кала алган. Алар хәзер хастаханәдә, аларга ярдәм кирәк. Сыйныфташының үлеменә ул һаман ышана алмый. Она очень любила читать книги. Когда нам задавали стихи учить, там отрывок какой-то, она учила полностью весь стих. Хәзер ул укыган мәктәпкә чәчәкләр китерәләр. Балалар һәм укытучылар өчен бу кытышкыч хәл. Сүз табуы да авыр диялар. Знаю, что она была в 7 классе. Подросток, получается. Приветливая, всегда со всеми общается. Эта девочка со мной всегда здоровалась, она была очень приветливой, классной, доброй, отзывчивой. Очень жалко, что случилось такая беда. Шул ук мәктәпкә уртанчы кызлары да йөргән. Ул 1нче сыйныфта укыган, ә иң кечесе янәшәдәге бакчага йөри торган була. Янгында 3 кызлары һәм әтисенең гомере өзелә. Гаиләдән әниләре һәм бердән-бер уллары гына исән кала. Было сообщение в чат. Алена выложила, помогите соседи. Күршеләргә булышыгыз дип хәбәр язды Алена. Беренче булып ярдәмгә күршебез килде. Аленаны бала белән кулында күреп, балаңны да тотабыз, үзең дә сикер диде. Тик кызганыч сикергәндә умыртка сөяге сынган. Бирегә кайгы уртаклашырга киләләр, чәчәкләр һәм йомшак уенчыклар китерәләр, ярдәм итәргә тырышалар. Исән калганнарга бер юлы берничә ярдәм җыю игълан ителә. Алар барысы да әнисенең абыйсына җибәреләчәк. Телефон номеры экранда күрсәтелгән. Ял көннәрендә җыештыру эшләре буенча ярдәм итәргә теләүчеләр дә бар. Гаилә бик күп мал туара сораган, берничә мәче һәм кыш-кортлары булган. Хәзер барысы да күршеләрдә вакытлы асрауда. Бердән-бер этләре бирешмәгән. Ул көннәр буе монда хуҗаларын көтә. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны һава торышы турында мәгълүмат белән дәвам итәбез. Бүгін 14 февраль аязучан болытлы һава. Синоптиклар фаразы буенча кар урыны белән буран. Көндез һава температурасы -2, -7 градус. Юлларда бозлавык. Танылган опера җырчысы, дөнья күләм танылган артист, якташыбыз Федор Шаляпинның тууына 150 ел. Бу уңайдан башкалабызда тантаналы чаралар узды. Артистның иҗатын сөючеләр аны хөрмәтләп искә алдылар. Борис Годунов операсы Федор Шаляпинга дан китерә. Җырчы опера сәнгатенең яңа якларын ача. Быел Шаляпин фестивале бийик артистның тууына 150 ел тулуга багышлана. Репертуарда элек Федор Иванович тавышы яңгыраган опералар, һәйкәленә чәчәкләр салырга опера һәм камера җырчысын хөрмәт иткән кешеләр килгән иде. Ә Шаляпин үзенең беренче көйләрен Казанның Богоявление соборында башкарган. Здесь начало большого жизненного и творческого пути. Путь, который и через 150 лет не прервался, потому что наследие Федора Ивановича Шаляпина, оно бессмертно. Бийик артист Казанны иң матур шәһәр дип атаган. Гомеренең соңгы көннәренә кадәр ватанны бик яраткан. Федор Ивановичның 150 еллыгына аның иҗатын сөючеләр танылган Шаляпин маршруты буенча экскурсияларга җыелды. Казанда аның истәлегенә багышланган мемориаль такта да ачылды. С именем Шаляпина связана целая эпоха развития русской культуры. Он внес неоценимый вклад в развитие высокого оперного искусства. Созданные им образы стали эталоном. Бу образлар турында истәлек. Федор Ивановичның костюмнары, портретлары, шәхси әйберләре саклана. Казанның Горький һәм Шаляпин музеенда бәйрәм хөрмәтенә тулы Шаляпин мемориаль коллекциясе белән күргәзмә ачылды. Экспонатлар арасында хәтта артистның беренче коралы. Ә менә Россия банка коллекциясенә бийик җырчыга багышланган истәлекле көмеш тәңкә дә өстәлде.
Казан Шаляпин музейы концертында да аның тавышын искә алалар. Тантанада 2023 елда Шаляпин стипендиясе лауреаты илган ителде. Шулпан Амири и Кислицына Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Башка хәбәрләргә күчәбез. Республиканың Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Александр Абыдинов исемендәге Башкала автотранспорт техникумында булды. Бирегә килергә аны студентлар, сайлаучылар белән чираттагы очрашуда чакырганнар иделәр. Парламент рәисенә заманча остаханәләр һәм уку классларын күрсәттеләр. Бүген анда пассажирлар йөртүне оештыру, транспорт белән идарә итәргә, төрле машиналарны ремонтларга һәм хәтта локомотив машинисты белгечлекләренә өйрәтәләр. 2015 елдан бу ресурс үзәге булып тора. Биредә автомәктәп тә бар. Бер сәгатьлек очрашуда Фәрит Мөхәммәтшин тышкы сәясәткә, дәүләт телләренә ия булуга, Татарстанда волейбол үсешенә кагылышлы төрле сорауларга җавап бирде. Дәүләт Советы рәисе үзе дә шулай ук профессиональ машина йөртүче, бу һөнәргә ул Әлмәт техникумында өйрәнгән. Очрашу ахырында бүләкләр белән алмашу булды. Студентлар парламент башлыгына уенчык Чайка машинасын бүләк иттеләр. Фәрит Мөхәммәтшин спорт җиһазларыннан тыш балаларны волейбол зениты матчына һәм Зөя калкулыкларында халыкара тарихи техника фестиваленә чакырды. Бик шатланып, күңелем күтәренке, бу Абыдинов исемен йөртә торган автотранспортный техникум бик урынлы, бик белемле, нәтиҗәле практиканы биреп, үзебезнең укучыларны тормышка әзерли. Республика районнарында йомгаклау сессиялары дәвам итә. Анда район башлыклары узган елга хисап тота. Мондай җыелышлар инде Мөслим, Азнакай һәм башка районнарда узды. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә аның белән Алия Галиуллина таныштыра. Төркия Республикасындагы коточкыч фаҗига бөтен дөньяны тетрәндерде. 80 ел эчендә иң көчле җир тетрәүләр меңләгән кешенең гомерен өзде. Җир асты тәрүләре шулай ук Суриядә һәм Кече Азия территориясының бер өлешендә дә булды. Йөзләгән бина җимерелгән. Безнең ил беренчеләрдән булып ярдәм итте. Ил президенты Владимир Путин Төркия җитәкчесе Эрдоганның кайгысын уртаклашты һәм шунда ук урыннарга кирәкле техника, медикаментлар белән Россия коткаручыларын җибәрде. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов кайгы уртаклашуын белдерде. Парламентарийлар Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кушуы буенча Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгында булды һәм җир тетрәү уңаеннан кайгы уртаклашу китабында язма калдырды. Казанга эш сәфәре белән Минск өлкә депутатлар советы рәисе Наталья Якубицкая җитәкчелегендәге делегация килде. Бу сәфәр турында узган елның 1 июлендә Россия һәм Беларусь төбәкләренең 9-нчы форумында килештеләр. Ул вакытта Гроднода безнең парламентлар арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Делегациянең 3 көнлек визиты программасында республиканың икътисади потенциалы һәм агросәнәгать секторы белән эшлекле сөйләшүләр һәм танышу. Шулай ук Казанның Белоруслар иҗтимагый оешмасы активы белән очрашу булды. Беларусь парламенты делегациясын Казанда бай эштәлекле программа белән каршы алдылар. Алар халыклар дуслыгы йортында, республика предприятиеләрендә инвестицион үсеш агентлыгында булды. Татарстан Дәүләт Советы эшчәнлеге белән танышу җентекле узды. Аларга парламент үзәген, утырышлар залларын күрсәттеләр. 2022 елның 1 июлендә Гродно шәһәрендә Россия һәм Беларусь төбәкләренең 9-нчы форумы узды. Анда Татарстан һәм Минск өлкәсе парламентлары башлыклары хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Документ киң мөмкинлекләр ача. Шунысы мөһим, хезмәттәшлек закон чыгару өлкәсеннән тыш башка юнәлешләргә дә кагыла. Бу парламентара элемтәләрне җайга салу өчен беренче эш сәфәре. Диалог хөкүмәт, сәүдә, икътисади блогы вәкилләре белән шулай ук сәүдә, сәнәгать палатасы дәрәҗәсендә дәвам итәргә мөмкин. Минск депутатларының да шундый теләге бар. Алар предприятиеләрне җитәкли, икътисадның реаль секторын тәкъдим итә. Әлбәттә, кунаклар уртак тамырларны һәм гомуми тарихны билгеләп үтте. Мөслим муниципаль советы сессиясе узды, анда Васил Шайхразиев һәм республика парламенты депутатлары катнашты. Республика вице-премьерына җирле ат спорты мәктәбен күрсәттеләр. Анда төрле токымлы 18 ат тәрбияләнә. Алар арасында сабан туйларда һәм бөтен Россия ярышларында катнашучылары да бар. Шулай ук Васил Шайхразиев районның сәнәгать һәм мәдәни потенциалы белән танышты. Муниципаль советны хисап сессиясе эшендә катнашты. Районда бөртеклеләрнең тулай җыемы 200 мең тоннадан артык тәшкил итә.
Бу республика буенча 4-нче урын. Агропромда барлыгы 6 миллиард 700 миллион сумлык продукция җитештерелгән. Вице-премьер нәтиҗәләрне бәяләде һәм мөслим халкына телне, гореф-гадәтләрне уңышлы саклап калулары өчен рәхмәт белдерде. Үзгәрешләр күренеп тора. Команда эшләй һәм ул җитәкче буларак бөтен юнәлешкә үзенең игътибарлыгын күрсәтте. Һәм иң мөһиме, менә без булдырабыз бер караганда, икенче караганда теге рәхмәтләрен дә әйтте. Иң мөһиме ул менә кайбер идарәләр нигезендә, юнәлешләр нигезендә нинди әле мөмкинлекләр шәл белмәгәндә күрсәтте. Мөслим районы ул күп кенә үзенең күрсәткечләре нигезендә республикада үрнәк, аның белән горурланырга кирәк. Икенче караганда һәр вакытта да шушы үрнәк булып торыр өчен тагын да күбрәк эшләргә кирәк. Шулай Васил Шәһразиев, Дәүләт Советы депутатлары Рөстәм Мөхәммәдиев һәм Таһир Хадиев белән Азнакай Советы сессиясендә катнашты. Утырышка кадәр ЗАГСның яңа бинасын ачу тантанасы булды. Бәйрәм залының мәйданы 170 квадрат метрга якын. Бина тышкы яктан заманча эшләнгән, эчтә бик уңайлы шартлар. Шәһәрләрдә һәм районнарда гражданнар җыеннары һәм узган елгы эшкә халык алдында хисап тоту дәвам итә. Башкаланың Совет районында халык белән Дәүләт Советы секретаре Лилия Маврина, шулай ук Казан шәһәре думасы депутаты Евгений Чекашев очрашты. Совет районы башлыгы сүзләренчә, социаль инфраструктура объектларына аерым игътибар бирелгән. Әйтик, узган ел 730 урынлы 3 балалар бакчасы ачылган. Предприятие һәм оешмаларның 32 фасады ремонтланган. Константиновка торак массивында табиблар офисы төзелде. 7 мәктәп ашханәсенә капиталь ремонт ясалган. Якын киләчәктә актуаль темалар арасында ишек алларын яктырту, йортларны капиталь ремонтлау, кар чистарту, балалар бакчаларында урыннар булдыру. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Бу елны илебез президенты Владимир Путин Россиядә педагог һәм устаз елы дип игълан итте. Татарстанда бу елгы ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буларак игълан ителде. Шуларга төп карашны юнәлдереп, республикабыз районнарында совет утырышлары бара. Әйтик, Апас районы советы утырышында да узган елга нәтиҗәләр ясалды, бу елга яңа максатлар куелды. Районга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов һәм башка министрлык вәкилләре килгән иде. Эш сәфәре район башлыгы Айрат Җиһаншин белән берлектә Каратунда урнашкан сөт-май комбинаты биредәге цехлар эш мөмкинчелекләре белән танышудан башланды. На сегодняшний момент у нас на предприятии работает 37 человек. Бүгенге көндә оешмада 37 кеше эшли. Эшне тулы күләмдә башкарып, киләчәктә 177 кешегә хезмәт урынны булдырырга уйлыйбыз. Шулай ук кунаклар төзекләндерү эшләре тәмамланган район үзәк хастаханәсенең балалар поликлиникасына килде. Биредә 35 миллион сумлык эш башкарылган. Да, здание двухэтажное, полностью оснастилось современным оборудованием. Бина яңа, якты, яңа җиһазлар белән баетылган. Биредә табибларга, шәфкать туташларына эшләр өчен барлык шартларда тудырылган. Утырышның тантаналы өлеше район мәдәният йортында үтте. Биредә районның тормышын, яшәешен чагылдырган күргәзмәләр урын алды. 2023 ел Россиядә укытучы һәм остазлар, Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буларак игълан ителде. Әлеге юнәлешләр мөһимлеген югары бәяләделәр. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Гадил Галиев, Апас районы, Татарстан яңалыклары. Казан шәһәрендәге Буа якташлык җәмгыяте социаль хезмәт күрсәтү мохтаҗларга ярдәм итү юнәлешендә эзлекле даими эшчәнлек алып бара. Әйдә ярдәм итик дип исемләнгән акция әнә шуларның берсе. Ел саен Казаннан бер төркем табиблар кайтып, пациентларга бушлай тикшерүләр үткәрә. Бу юлы да табиблар якташларын Буа район үзәк хастаханәсендә кабул итте. Татарстан Республикасының әйдәп баручы табиблары арасында профессор, хирург Илдар Әхлиуллин, онколог, химиотерапевт Рөстәм Сафин һәм башка төр авырлардан белгечләр бар иде. Кабул итү беренчел медицина документлары нигезендә алып барылды. Табиблар белән аралашкан һәркем әлеге игелекле гамәлне оештырулары өчен табибларга, Буа якташлык җәмгыятенә рәхмәтләрен җиткерде. Түбән Кама районында Салих Сәйдәшев исемендәге музыка колледжын төзекләндерә башлыйлар. 1963 елда салынган бинада моңа кадәр капиталь ремонт уздырганнары булмаган. Төзекләндерү эшләренә башкарыр өчен республика тарафыннан 130 миллион сум акча бүлеп бирелә. Тагын 20 миллионны җирле бюджеттан алырга ниятлиләр. Ремонт барышында нинди үзгәрешләр булачагын Түбән Камадагы хәбәрчебез Рушания Сибатова белешеп кайтты.
Студентлар музыка уен коралларында уйнарга өйрәнәләр. Әлегә аларның дәресләре иске кысан кабинетларда уза. Педагоглар һәм укучылар капиталь төзекләндерүне зур түземсезлек белән көтәләр. Белем бирү йорты 1963 елда төзелә. 60 ел эчендә бина шактый таушалган. Аның эчке ягыда кабинетлар торышы да күзне иркәләми. Өстәвенә кайбер урыннарда түбәсеннән су ага. Быел күлиятне төзекләндерергә дигән карар кабул ителә. Эшләр барышы белән бүген шәһәр мэры Рамил Муллин да танышты. Мақсатыбыз инде ничек кенә булса да менә бу тарихи төсне кайтартырга заманча кием белән. Без инде шуңа күрә аның тышкы өлешендә, эчке өлешләрендә дә шул дизайн код дип әйтәбез инде бүген заманча әйтне. Шуңа күрә аны сакларга тырышабыз. Әлбәттә ул сейдәш булгач, аның сейдәш белән бәйле булган әтик күренешләре дә булырга тиеш. Диварларында бөек музыкантларның сүзләре, фотосурәтләре, музыка кораллары, рәсемнәре. Булачак күлиятның проектына күз салсаң, ремонт заманча матур булыр дип көтелә. Рамил Муллин хассызыклавынча, уку класслары студентлар иркенләп иҗат итәрлек зур булырга тиеш. Төзекләндерү барышында күлиятның 4-нче катында урнашкан 1-нче музыка мәктәбенә дә ремонт ясаячаклар. Финансларга килгәндә республика тарафыннан 130 миллион сум бирелә, район бюджетыннан 20 миллион сум алырга телиләр. Рашиния Сибатова, Татарстан яңалыклары. Бюджет өлкәсендә эшләүчеләр өчен социаль ипотека программасы фатирлы булу өчен иң кулайы. Республикабыз районнарында әлегә программа буенча шактый гаиләләр торак шартларын яхшыртты инде. Нурлат районында да социаль ипотека яшь гаилә программасы кысаларында 1000ннән артык гаилә үй туйларын билгеләп үтте. Шундый гаиләләрнең берсе турында киләсе язмада. Бу программа эшли башлаганнан бирле Нурлатта 1000ннән артык гаилә яңа фатирлы булды. Усмановлар гаиләсе шундыйларның берсе. Илнур белән Алинә шәһәрнең бюджет оешмасында эшли. Кызлары Диләрә 5нче сыйныф укучысы. Уллары Нияз мәктәпкә быел бара. Аларның яңа микрорайондагы 2 бүлмәле фатиры социаль ипотека белән алынган. Безгә монда бик ошый. Монда янәшәдә кибет бар, тулпар бар, спорт үзәге тулпар, мәктәп 9нчы мәктәп бар. Безнең янәшәдә мин анда эшлим, минем кызым анда укый. Безгә бик уңайлы. Фатирның планлаштыру, бүлмә мәйданнары аларны канәгатьләндерә. Айлык түләү 7000 сум. Программаның тагын бер уңай ягы бала тугач түлисе бәядән 200 000 сум киметле. Самое главное – это нуждаемость в обеспечении жильем. Менее 18 квадратов должно приходиться. Социаль ипотека программасы буенча торак бирүнең үз шартлары һәм өстенлекләре бар. Әлбәттә, иң әүвәл торак мәйданы җитмәү. Шулай ук әлеге программа демографик хәлне яхшырту, районда яшь белгечләрне арттыруга ярдәм итә. Яңа йортлы булучыларның яше 35тән артмый. Яшь гаиләләр өчен мәктәп, балалар бакчасы, үй янында уен мәйданчыгы, кибет, спорт комплексы, машина кую урыны булу барысы да бик уңайлы. Ләлә Зайнуллина, Гүзәл Самырханова, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Чыгарылышыбызны берничә минуттан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Буа районында торак дип исемләнгән янгын профилактик операциясе башланды. Аның кысаларында дәүләт янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре халыкка янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен искәртә. Күп балалы һәм социаль куркыныч хәлдә булган гаиләләр, ялгыз яшәүче өлкән яшьтәгеләр инспекторлар тарафыннан аерым контрольдә. Теманы Алсу Сумигуллина дәвам итә. Здравствуйте, Здравствуйте, заходите. Евгений Илюшина гаиләсендә янгын куркынычсызлыгы турында ишетеп кенә белмиләр. Иренең әтисе гомер буе янгын сүндерүче булып эшли. Куркынычсызлык чараларын әледән-әле искә төшереп тора. Ә менә янгыннан саклануның яңа усуллары турында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре хәбәр итеп торалар. Каждый год приходят батарейки смотрят. Ел саен киләләр, батареяларны карыйлар, барлык розеткаларны. Барысында аңлаталар, без өлкәннәр онытырга да мөмкин без. Шырпыларны хәзер кулланмыйбыз инде. Электр плита белән эшлибез. Әхмәдуллиннарда янгын куркынычсызлыгына аңлы карый. Гаиләдә 6 бала тәрбияләнә. Ворка, говорят, может зайти, но что-то вынести, а дома что-то... Карактан кала, уттан калмый диләр. Шуңа да балалар янгынның куркыныч булуын аңлап үсергә тиешләр. Торак янгын профилактик операциясе ел саен үткәрелә. Күп очракта ул хокук бозуларны ачыкларга һәм шулай итеп гадәттән тыш хәлләрне булдырмауда зур роль уйный. Бывает иногда электрооборудование не соответствует. Электр җиһазлары таләпләргә туры килми.
Хуҗалар барысын да төзәтергә сүз бирә. Конкрет авыр очраклар булса, социаль яклау идарәсенә хат җибәрәбез. Янгын профилактика операциясе ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә янгын сүндерүчеләр шәһәрнең һәм районның йөзләгән йортында булачак. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Татарстан телерадио компаниясе Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән фидакарлар дип исемләнгән радио тапшырулар циклы башлап җибәрде. Фидакарлар кемнәр? Автор нинди максат куйган? Әлеге сорауларга җавап Мөршидә Җихан репортажында. Фидакар дип үзен аямаучы, чын күңелдән үз эшенә бирелгән кешеләрне атыйлар. Бу сыйфатка иң лаеклы һөнәр ияләре укытучылар. Исеме җисеменә туры килеп торган проектның авторы Раил Садри. Быел Россия Федерациясы президенты тарафыннан безнең педагог һәм остаз елы буларак игълан ителде. Һәм менә тел комиссиясе әлбәттә инде ул безнең туган телебезнең саклау буенча, аны үстерү буенча эшли. Без инде менә шушы ике теманы бергә тоташтырып, фидакарларыбыз дигән проект уйлап таптык. Кем ул бүгенге көндә фидакар? Фидакарларыбыз ул әлбәттә бүгенге көндә ул гомерләрен туган телне укытуга, татар телне укытуга һәм туган телгә үсеп килүче буында мәхәббәт тәрбияләүче кешеләр. Тапшыруның беренче кунагы ярты гасырдан артык татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләгән мөгаллимә Рәмзия Муллахмәтова. Безнең нәселебездә 13 укытучы бар. Әнием дә азрак укытып алган сугышка кадәр. Һәм ул да миңа укытучы булды иде. Чөнки минем апаларым да укытучы, туганнан туган апаларым, аларның балалары. Ана үземнең туганнарымның балалары да хәзер укытучылар. Чөнки укытучы һөнәре бик мактаулы һөнәр ул. Ул бер кайчан да бетә торган һөнәр түгел. Проект дәвамлы булсын. Укытучы олы хәреф белән мөгаллим дип язылсын. Дәвамлы тапшыру атнага бер эфирга бирелеп барыла. Ел дәвамында 48 тапшыру әзерләнә дип белдерде автор. Шул ук вакытта игътибарыбызны тагын бер юнәлешкә бирәсебез килә. Ул да булса татар телендә төгәл фәннәрне укытучылар. Бүгенге көндә бик сирәк күренеш бу һәм инде ул төгәл фәннәр бары тик төгәл фән генә булып калмыйча, менә татар теленең дәвамы да бит ул. Менә шундый фикер бар бит әле. Чөнки безнең мәсәлән үсемлек исемнәрен һәм инде кошлар исемнәрен, аларны бит бер генә әдәбият дәресендә дә татарча өйрәтмиләр. Татарстан радиосының Фидакарлар проекты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнә. Укытучы хезмәтен укытучы көне дип аталган бәйрәм белән генә чикләмәскә кирәк. Төрле заман авырлыкларын җиңеп, үз хезмәтләрен фидакарларча башкарган ветеран укытучылар һәр даим хөрмәткә лаек. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Иртәгә 15 февральдә герой шагыйрь Муса Җәлилнең туган көнендә Татарстан Милли музеенда Казан халкына һәм кунакларына мобиль дәфтәрләренең оригиналь кул язмасын күрсәтәчәкләр. Уникаль кул язма мөгъҗиза булып сакланган һәм Бөек Ватан сугышыннан соң СССРга эләккән. 1966 елдан реликвия Татарстанның төп тарихи музеенда саклана. Аны елга бер тапкыр Муса Җәлилнең туган көнендә генә чыгаралар. Бу көнне көндезге сәгать 12-дән 1-гә кадәр музейга керү ирекле була. Быел төп нөсхә көнендә иҗат программасын пианист һәм композитор Илмир Низамов, Гатулла Кариев исемендәге театр артистлары, Казан театр училищесы студентлары, Җәлил укулары халыкара әдәби конкурсы финалистлары тәкъдим итәчәк. Шулай ук 1 май мәйданында герой шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр куела. Ә инде 17-18 февраль көннәрендә Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш бәйгесе узачак. Быел әлеге бәйге 60-нчы тапкыр уза. Иртәгә 15 февральдә татар халкының бийек җырчысы, Россияның һәм Татарстанның халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Илһам Шакировның туган көне. Исән булса, аңа быел 88 яшь тулыр иде. Шул уңайдан иртәгә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе Илһам Шакиров каберенә зиярат кылуны, чәчәкләр салуны оештыра. Чара иртәнге сәгать 10-да башлана. Анда мәшһүр җырчының сәхнәдәшләре, Татар дәүләт филармониясе сәхнә ветераннары һәм артистлары катнашыр дип көтелә.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин Шулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.